бала чактан искә төшерсәң, җырчы булу дигән хыял юк иде. Ләкин мен әнигә әйтә торган булганнар күршеләрем, гел кызыгы җырлый, бер сүзен дә аңлап булмый. Җырчы булыр, бәлкем дип шундай әйтүчеләр булган иде. Ләкин инде мәктәп елларында укыганда укытучылар инде концертларга катнаштыралар. Аннан соң үзебезнең Дебяза районы иде, аннан соң Биктау районына әйләнде. Дебязда укыганда 5-6 классларда, чөнки безнең авылда инсәдә мәктәпне 4 класска калдырганнар. Дебязга киләдер, шунда интернатта торып, җәйләп сугыты ял көннәрендә шимбәләрне авылга кайтып китә торган иде. Әбиләргә якындыр, шунда кайта торган иде. Укытучылар бик күп җирләр бик концертларда җырлатып. Анда безнең бик яхшы аккордеонист, җыр укытучысы бар иде, Хамза Закирович. Шул миңа Сарик Сайдашевның Хуш авылым турга җырларын өйрәтеп, шул концертларга җырганны әле хәтеремдә. Әтнә якларында да булдык, без Арчада да булдык. Авылларда да күп йөрдек, менә анысы истә калган. Аннан соң инде менә шушы 6 класста укыганда мине артыкка җибәргә тиешләр. Яхшы укучы дип инде, җырчы да булгач инде. Ләкин эш айгай диде ул. Эш ай мине әзерләнеп беткәч, мине чакыртып, директор әйтте, мин бармын дип. Ул минутларда мин җитешенә кирдә булдым, миңа бик авыр булды. Кайткач җылаганмындыр да инде күрәсең, бик күңелемә бик хәтерем калды инде бу хәлгә, иншалла инде ышандырып беткәч. Аннан соң әнинең бер туган энесе иләнде, тагы энесе кайтты Кырымдан, мин аларга ияреп Кырымга киттем. Яңада 6 класска кирип, менә анда да җырлаштыргаладым. Инде аннан соң бер генә җыл тордым да мин анда, миңа бик килеште, аның климаты да килеште, мин күзләрем ортадыр, бала чактан нигәдер ангина белән гел сөйлидер. Менә шуның ярдәмен күрдем дип уйладым инде соңгы еллардан соң. Кайтып әбиләргә якынрак рус авылы бар иде, Салавсу анда җидер укыдым. Аннан соң әнигә якынрак булсын дип, әни партур булып, аны күпкенә күчереп җиттеләр байтак кына авылларга. Башый Ключи бар иде, ул Зинадуллага да кирде безнең район вакытта. Әнигә якын булсын дип, Башый Ключида укыдым 8-не. 9-ы Биктауда, 10-ны Мәмдәлдә. Менә шулай 10-ны бетерәчә 8 мәктәптә укырга туры килде. Ләкин анда да әле сәхнәләргә чыгып җырласам да, мәктәптә дә, аннан соң клубларга да чакырга җырлыйдыр. Ләкин җырчы булу дигән аны зур хыялым юк иде. Миңа да киңәш иттеләр, безнең рус теле укытучысы Әлфия апа да әйтте инде, укытучы булырга, әнинең дә хыялы укытучы итәргә иде мине. Шулай итеп мин педагогик институтының РТО дигән бүлегенә укырга кирдем. РТО рус теле укытучылары татар мәктәпләре өчен әзерләп торган бүлек иде. Бар иде бүлеге РТОда. Анда 4 ел укыйлар, 5 ел бар. Менә шулай итеп мин институтка укырга кирдем. 2нче елда инде җәйкене мине чакырдылар җырларга. Металлик завод клубыннан чыктык без концертларда. Бәлким ул да этәргеч булгандыр, белмим. Күрәсең, күңелдә нәрсәдер булган иде. Теге яшьтәр булсам да, менә авыл клубларында пластинкалар килеп чыга, аннан соң шушындай теге журнал içinde ничкә генә теге пленка шикелле пластинка шикелле бар иде. Шуны җырлатып, Мариолансының пластинкасын алганын хәтерлим. Ничектер, мине кайчан ишеткән мин Мариоланслар, менә шуны җырлавын тыңлап, үземә күңелемә кергәндер мәйнен, шуны тавышын яратып, хыялга кергәндер әйтә алмыйм. Ләкин менә шушы 2нче курста укыганда белдерү битер безнең кызлар, булар менә шундый конкурс була, Мәскәүгә җыялар, яшьләрне барып тыңланды. Мәйтәм, миннән дә якты җырлар кеше бардыр әле, мин артык игътибар итмәдем. Ләкин ничектер менә шунда барып чыктым инде филармониягә, тыңландым. Анда бик зур шәхесләр килгәннәр безне тыңларга. Байтак яшьләр, Ганус Сайкулин мәрхүм әйтәдер, мин сиңа уйнадым, вакытта аккомпанировать иттем дип, хәзер хәтерләнмәсәләр җырлаган. Күрәсең, шатканнар инде. Миңа инде институтны ташларга туры килде. Сорап бирделәр, ничәсен Мәскәүгә китәсеңме? Укыйсыңмы дип, институтны ташлап киттем. Әним бик категоричный каршы булды. Миңа җырчы кирәк, миңа укытучы гына кирәк диде. Тыңламадым, чыгып киттем. Үсүзлерәк булдым, күрәсең, инде ул вакытта. Яшьтәге беләндерме? Ләкин күрәсең, үземнең хыялыма шулай әкренләп киртәләрне сикереп, шулай ташлап киттем инде. Бөтен Шулай да сез Мәскәүгә китү үзе бер чит илгә барган шикелле булды. Безгә зур мәктәп булды инде. Клара ханым, шулай да сез бик каты нык иҗади уңышларга,
Ирештегез, Аллага шөкер, шулай бит. Сез безнең менә халык артисты, Россия тарафыннан танылган артистларыбызның берсе. Сезгә әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезне тиздән булачак юбилеегыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Сезгә сәламәтлек, нык сәламәтлек, авыртмыйчан һәм тагы да иҗади уңышлар теләп калабыз.